исәнмесез? Татар матбугатында укырлык язмалар бармы, юкмы? Шундый бер катлы сорауга җавапны биреп була. Чөнки укырлык дигәнен аңлатырга кирәк башта. Бөтенләй укымаслык күңелсезме яки кискен, ниндидер инкыйлаб рухында язылган кыю мәкаләләрне генә укырлык дип санаучылар бар, һәм чыннан да күпчелек шулай саный да. Инде шулай укырлык итеп үзәккә үзгарып, тәнкыйтьләп, фаш итеп язган язмалар булса укыйлар, һәм күрәбез еш кына анда язмаларның авторларын я утыртып куялар, я аларның кесәләреннән наркотик табалар, я эшеннән куалар, ничектер кысырыклыйлар. Чөнки кем аңа фаш ителгән, ул тыныш алмый, ул үч ала. Әлбәттә, татар матбугатында мондый үч алулар, фаш итүләр ул кадәр булмас, һәм гаҗәп тә түгел. Милләтебезнең үзенең язмышы шулай ук шундый яклауны һәм кайвакытта дөреслекне үткәреп әйтергә куша инде әлбәттә. Ягъни укырлык әйбер бар. Менә безнең Мирас журналының июнь саны. Аның тышлыгында Григорий Медведевның Ахирәтләр дигән рәсем, менә шулай. Григорий Медведев. Һәр рәсеме шундый үзебезнең рухта татар хатыннары борынгы басып торалар. Бу язмада Казан кирмәнендә Минтимер Шәймиев Яңарыш фондының үткәргән утырышы турында языла. Анда күп телле белем бирү мәктәпләрен булдыру турында сүз барган һәм аның репортажы бар. Әби патша төшкән рәсем эленгән Шәймиев бүлмәсендә зиялылар җыелып татар мәгарифе турында киңәшәләр һәм конкрет эшләр белән шөгыльләнәләр. Июнь санында шулай ук Ольга Иванованың Сөембикә романынан бер өзек, аны Мөдәррис Вәлиев тәрҗемә иткән. Бер мәктәпнең кыска тарихы Кауи Нәҗми, Мамкиев һәм Зин язмасы. Таҗетдин хәзрәт чишмәсеннән дигән язма бар. Казан ханлыгында ислам дине дигән язма. Чат татарлары Фәүзия Бәйрәмова язган. Новосибирск шәһәренең милли тормышы турында язмалар бар. Шул исәптән анда Новосибирск татарларының җитәкчесе Әмир Гәрәевның да язмасы бар. Ягъни татар тормышы журналда чагылган һәм моны белер өчен әлбәттә азмы күпме белем, татарча аңлау һәм кызыксыну кирәк. Андый сенсация фаш итү юктыр инде бу юлы. Һәм бәлки безнең мираста алай булмаска да тиештер. Ягъни бу безнең мирас, аңа кагылмыйча булмый. Бар дип иткәнен раслар өчен тагы мин Ватаным Татарстан газетасын әйтә алам. Онда да агымдагы тормыш чагыла, татарча чагыла. Әлбәттә, рәсми даирәләр күзлегеннән бүгенге актуаль вакыйгалар, икътисади вакыйгалар, акчаның яртысы гына килеп җиткән, министр билгеләү, бер чүп булдымы, икеме чүп заводы турында һәм Актаныш район башлыгы Энгел Фәттахов белән әңгәмә. Без булмасак, тагын кем? Бу милли үзәң, мәдәният, миллилек турында язма. Кирәк кешегә рәсми матбугатта сүзләр әйтелгән. Гади номерны әйтәбез инде шулай. Шәһри Казанда да шулай әйтә алабыз. Күп балалы гаиләләр монда. Ягъни бу газет, ягъни миллилеккә акцент әллә ни ясалмый бу саннарда. Гадәти тормыш, монда сенсация юктыр. Кеше гомерләр белән уйнарга ярамый дигәне, автомобиль юлларындагы тәртип, ниндидер авариялар булмасын турында кешегә шул да кирәк бит инде. Һәм Абдулхак хәзрәт Саматовны искә алу, шундый язма бар. Ягъни шәһри Казан үзенең элекке юлыннан бара һәм элеккечә әле бу саннары Ватаным Татарстан белән шәһри Казан аваздаш язмалар бирәләр. Әлбәттә, кемдер аны яратмас, һәркем үзенекен ярар. Шәһәр газетында бәлки шәһәрчә, заманча милли язма булыр өчен ул темаларны әйтергә кирәк. Ул язмаларны булдырып алып барырга кирәк, язарга кирәк. Мин шәһәрдә торам. Урбанизация турында татарча языйк әле дип барырга кирәк. Ансы күрәсең бик булмый. Безнең газет әлбәттә бер инкыйлаб кебегрәк яза. Ул милли эшләрдә дә, башка эшләрдә дә тәнкыйтьне яудыра, чөнки ул бәйсез газет. Аңа ничектер яшиләрдер. Аллага шөкер, әле андый һөҗүмнәр булганы юк. Ләкин хәзерге заманда журналистларга һөҗүмнәр бар. 6нчы биттә язылган язма журналистны ике яклап яңаклыйлар дип атала. Ягъни журналистларга ничектер йозак элергә үзләренә, алардан үч алырга шул турында язма бар. Һәм анда 3 журналистның фикере әйтелгән, журналистикада фанатлар гына калды. Әйе,
Соңгы көннәрдә бу актуаль тема булып китте. Журналистлардан үч алалар һәм анда эшләр өчен, дөреслекне языр өчен фанатик булырга кирәк. Менә шундый кыю мәкаләләр безнең газеттә бар. Рус телендәге Звезда Поволжьеда да андый язмалар бар, һәм татар мәнфәгате турында. Бигрәк тә бу саннарда мин Индус Таһировның «Власть и история» дигән мәкаләсен зур игътибар белән укырдым һәм сезгә дә киңәш бирәм, чөнки ул Владислав Сурков белән бәхәсләшә. Күптән түгел ул Россиядәге бүгенге режимның халаты 100 елга дәвам итәчәк дип, хәзерге җитәкчеләрне мактап, үзенең дә акыллы икәнен күрсәтергә тырышкан Индус Таһированың белән бәхәсләшә. Владислав Сурков дөрес язмый, хаклы язмый дип әйтә. Алла сакласын, андый кискен хәлләргә кергәндә безгә һәм безнең андый аксакалларыбызга, язучыларыбызга, галимнәргә дә җил яңгыр гына тимәсен. Ләкин Сурковның кем икәнен белгән һәм хәзерге заманда артык сәясәттә зур роль уйнаган икәнен белгәндә, димәк бу хәзерге заманга оек күз белән карау омтылышы дигән сүз һәм Индус Таһировның хәзерге сәясәтне белеп, анда үткәрерлек, күңелгә барып җитәрлек әйберләрне язуын истә калдырырга кирәк. Менә Мәдәни җомга газетында зуррак язмаларда шушы турыда Индус Таһировның «Сикәлтәле юллар аша» дигән язмасы элекке хезмәтләре нигезендә әзерләнгән. Ни өчен аңа без игътибар итәбез? Ул дәүләтчелек, тел турында әйтә. Нишләптер без стратегия корганда да әйтмибез. Татарның дәүләт теле булган татар теле заманалар, гасырлар буе булган Афанасий Никитин әгәр дә татарча белмәсә Һиндстанга барып җитә алмас иде. Бүгенге Россия территориясендә хәрәкәт итәр өчен татарча яшәргә, татарча белергә, сөйләшергә кирәк булган. Менә шуны онытырга кирәкми һәм шушы сәясәтнең ничек барганын, дәүләтләрнең ничек таркалганын, үзгәргәнен, басып алынганын Индус Таһиров яза һәм хәзерге көндәге 20 гасыр башындагы федерализмга мөнәсәбәт, Сталинның башта федерацияны сүгеп, юкка чыгарып, кирәкми дип язганы 17 елда, инде 24 елда без властька килгәндә ил таркала, халыклар аннан китә башлаган иде дип яза һәм федерализмга уңай мөнәсәбәт белдергән Сталин. Аннан соң яңадан шундый мөнәсәбәтне үзгәрткән ул. Ягъни Индус Таһиров айнытта, уятып җибәрә, милләт кирәк, татарга дәүләт кирәк. Һәм шул ук Мәдәни җомгада Томск шәһәрендәге Фатима Фәрида эзләре, ягъни бу да гадәти язма түгел. Камал Өченче дигән билгеле шәхес, театр белгечен әйтергә кирәк, артистны, тел кешелек маягы дигән язма бар. Катлаулы язмыш иясе дип ул Таҗетдин Ялчыгыл турында язманы атап бастырып чыгарганнар һәм монда тагы бер тел турында, тагы бер икенче олпат кешенең язмасына игътибарыгызны юнәлтәм. Ул да булса Актаныш районы башлыгы Энгел Фаттахов, Татарстанның Мәгариф министры булып эшләгән кеше. Мәгариф министрлыгыннан күчергәннән соң хәбәрләр йөрде, кайберләр уйлый, ул хата җибәргән, дөрес укытмаган, мәктәпләрдә проблемалар чыгарган дигән һәм аны алып ыргытканнар төбе тамыры белән дип уйлаучылар бар. Юк, Энгел Фаттахов Актанышта үзенең татар теле һәм милләте өчен көрәшен дәвам иттерә һәм менә аның белән эшләнгән интервьюның бер өзеге. Ничек инде без Татарстан Республикасында үзебезнең туган телебезне, дәүләт телен мәҗбүри формада укытуны калдырмаска тиеш идек. Мин бу принципларда калдым һәм бүгенге көндә дә калам. Фикерләремне, идеяләремне, проектларны туган ягымда тормышка ашырып эшлим һәм яшим дип әйтә. Бар безнең татар булып та татарчаны авыр белә торган балалар. Бу беренче категория иде, ул бүлергә кирәк балаларны. Һәм икенчесе, булар аерым программа белән татарчаны авыр белүчеләр бар һәм яхшы белүчеләр бар. Һәм рус балалары бар. Ул әйтә, хәзерге хәлдә элекке министрыбыз рус телендә сөйләшүче рус балаларына сөйләшү өчен генә өйрәтергә кирәк, кагыйдә ятлатырга кирәкми дип әйтә. Моның өчен сәлам дигән дәреслек әзерләй идек ди. Ягъни Энгел Фаттахов, Мәгариф министры элекке, хәзерге Актаныш башлыгы татар милләтенең кыйбласын югалтырмаска тырыша һәм үзенең юлыннан бара. Димәк, менә шушы Индус Таһиров һәм Энгел Фаттахов кебек шәхесләр
татар милләте, туган тел, мәгариф яшәргә мөмкин, хокукый нигезе бар һәм тиеш дә дип саныйлар. Теләсә нишләгез, матбугатта шулай дип язалар, димәк бу шулай. Белмәсәгез, белегез. Хәзергә сау булыгыз.